أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد. O'tgan darsda biz Alloh taolo kitoblar beradi deb aytgandik. Lekin kimga Alloh taolo kitoblarni beradi? Ул bu kitoblarni payg'ambarlarga beradi. Payg'ambar ruscha prorok deyiladi, g'arabcha rasul yoki nabiy. Demak Alloh taolaning payg'ambarlari alayhim assalom. Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytgancha, ularning soni 124 ming bo'lgan. Alloh taolo kishilarni bir qasanda yalnız qoldirmagan. Ularga әлленнән-әле тура юлда аңлатыр өчен үзенең илчеләрен, payg'ambarlарын җибәреп торган. Ошо дөньяга кайда гына кеше яшәмәһен, кайсандыр уларга payg'ambar килеп, Аллаһ Тааланың барлыгын, берлеген һәм ахыр сиктә безнең уга кайтасагыбызды аңлатып торган. Тик бу payg'ambarларның барыһын да без белмәйбез. Коранда 25 payg'ambarның исемләре атала. Адам, Нух, Салих, Худ, Идрис, Ибрахим, Лут кебек мәсәлән, алейхим ассалам һәм башкалар. Payg'ambarlar барыһы бер хакыйкать, иман хакыйкатын килтергән. Улар барыһы Аллаһ Таала турында аңлаткандар. Барыһы Аллаһ Тааланың берлеген барлыгын һәм уга гыйбадат итү кирәклеген һөйләгәннәр. Мусламан кеше бөтә payg'ambarlarga ышанырга тиеш. Һичбер касында мусламан мин Муса payg'ambarga ышанмыйм дип әйтергә тиеш түгел. Яки Гыйса, Иисус payg'ambarga алейхим ассалам. Булай дип әйткән кеше исламдан сыгып китә. Әгәр мусламан ниндидер payg'ambarga ышанмый икән, димәк ул Аллаһ Тааланың сүзләрен инкар итә. Муса һәм Гыйса payg'ambarlar алейхим ассалам, Руса Моисей һәм Иисус улар Коранда атап әйтелгән һәм уларны инкар итәргә ярамый. Әгәр payg'ambarlar барыһы бер үк нәмәне аңлаткан икән, нигә без тик Мөхәммәд payg'ambarga саллаллаһу алейхи ва саллям әйтергә тиешбез дип кемдер һорай алыр. Әйтәйек, хәзерге көндә христиандар Иисус, Гыйса, Гыйса payg'ambar артыннан әйрәбез диләр. Ләкин асында улар уның артыннан тиешенчә әйрәмәй. Гыйса payg'ambar үзенә гыйбадат итүне талап итмәне. Христиандар уга гыйбадат кыла. Һәм шулай итеп улар ширк гөнаһын эшләйләр. Коранда әйтелә, Аллаһ Таала Гыйса payg'ambarдан һорайсак, алейхиссалам: "Эй Гыйса, һин кешеләргә миңа һәм минең әсәемә гыйбадат иттегез дип әйттеңме?" Гыйса payg'ambar: "Субханаллаһ, мин буны әйткән булһам, һин белер идең. Мин уларга бары тик һиңа гыйбадат иттегез дип әйттем" диясәк. Христиандар үз диндәрен боздылар. Шуга Аллаһ Таала яңа payg'ambar Мөхәммәд payg'ambarны саллаллаһу алейхи ва саллям җибәрде. Уга әйрәү кешенең бердән-бер котылу юлы һәм башка кешегә әйргән бәхетсезләр кыямәт көндә үкенерләр. Ләкин ул көн үкенес, илау, аклану ярдәм итмәс. Буның турында Аллаһ Таала Коранда шулай ди. Ул көндә залим кеше кулдарын тешләр һәм әйтер: "Ах, әгәр мин Расул менән бер юлда тоткан булһам, ниндәй кайгы миңа. Әгәр мин фәләнде дуст итмәгән булһам ине." Эй кешеләр, ошо аятта әйтелгән фүләннәр ялган юл күрһәтүчеләр, алдакчылар артыннан әйрмәгез. Куркыныс кыямәт көндә Фиргаун, Рим папаһы, Гитлер, Сталин, Ленин, Будда, Сай Баба кебек кемдер артыннан әйрәүчеләр үз кумирлары менән мәхшәргә йыелыр. Ләкин котылгандар улар payg'ambarlarga әйргән бәндәләр булыр. Безнең заманда күп кешеләр диндәр һәм payg'ambarlar арасында аерма юк. Улар барыһы ла яхшылыкка өйрәтә. Шуңа күрә без диндәрне аерырга тиеш түгелбез. Һәркемнең үз юлы тизәр. Явап итеп шулай тиербез. Әйе, юлдар күп. Буны Мөхәммәд payg'ambar саллаллаһу алейхи ва саллям үзе лә әйткәйне. Ләкин бу юлдар барыһы ла Аллаһ Таалага илтәме? Юк. Әгәр Мөхәммәд payg'ambarдан алда яшәгән ниндәйдер башка payg'ambar тире булһа, ул бары тик Мөхәммәдкә саллаллаһу алейхи ва саллям әйрер ине. Буны ла Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Лау кана Муса хайян ва адрака нубувати латтабани." Әгәр Муса тире булһа һәм минең payg'ambar булган вакытыма туры килһә, ул тик минең артымнан әйрер ине. Аллаһ Таала Коранда әйтә: "Бу минең туры юлым", ягъни ислам дине, ул Аллаһ Тааланың юлы. Ошо юлдан барыгыз. Һезне уның юлынан айырмаһындар өчен башка юллардан китмәгез. Буны һезгә ул васыят кылды. Мугайын һез тәкъвәле булырһығыз. Иманның 5нче рукыны ул кыямәт көненә ышану. Алдагы дәресләрдә без һөйләнек. Аллаһ Таала кешеләрне кыямәт көненә ясак динек. Әгәр кемдер Аллаһ Таалага ышанам икән, ул кыямәт көненә ышанырга тиеш. Кыямәт көне ул
Аллаһ Тәгаләнең бөтә кешеләрне дә терелтеп, тергезеп, мәхшәр мәйданына йыюы. Шул көндө Аллаһ Тәгалә бөтә кешеләрдән дә явап аласак. Нигә һин шул эште эшләнең? Нигә был гынаһты кылдың? Нигә шуны эшләмәнең? Нигә намаз укыманың? Нигә ураза тотманың? Закат бирмәнең? Һәм башка Аллаһ Тәгаләнең әмерләре турында явап бирәсәкбез. Аллаһ Тәгаләгә ышанам, ләкин кыямәткә ышанмыйм дигән кешенең иманы камил түгел. Ул кеше иман рукыннарының береһен инкар итә. Иман рукыннары ул өйнең нигез ташлары кебек. Әгәр ниндидер бер нигез ташын алһагыз, өй йимереләсәк. Шулай ук иман. Әгәр иманның ниндидер шартын инкар итә икән кеше, был иман камил булмаячак, йыгыласак. Нисек инде кеше Аллаһ Тәгаләгә ышанһын да кыямәт көненә ышанмаһын? Әллә Аллаһ Тәгалә кыямәт көненә кешеләрне йыя алмаймы? Тирә-ягыгызга карагыз. Яз көне ер терелә, агастар япраклана, бөтен дөнья терелә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, шулай ук без кешене дә терелтәсәкбез ди. Аллаһ Тәгаләнең әмре менән без ергә ташлаган орлык үсеп сыга һәм үзенә охшаш күпме яңа орлыктар бирә. Был барысы Аллаһ Тәгаләнең әмре һәм ихтияры менән була. Әллә Аллаһ Тәгалә кешеләрне шулай ук тергезә алмаймы? Әлбиттә тергезә ала. Шулай ук Коръәндә әйтелә, кешеләрне тергезү уларны юктан яратудан еңелрәк ди. Элек дөньяда бер нәмә лә булмаган, бер молекула, бер атом да булмаган. Һәм Аллаһ Тәгалә буларның барыһын да яраткан. Шул исәптән кешене, юктан кешене яраткан Аллаһ Тәгалә миллион миллиард молекулаларга таркалган кешене кире ия алмаймы ни? Әлбиттә ия ала. Әслендә безнең үлүебез һәм ердә серүебез бары тик молекулаларга таркалу гына. Һәм Аллаһ Тәгалә бу молекулаларны кире иеп һәм ошо яңа тәнгә рух кертә ала. Иманның алтынчы рукыны ул Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә ышану, ягъни язмышка ышану. Тәкъдиргә, язмышка ышанмаган кеше мусулман дип саналмас. Тәкъдир Аллаһ Тәгаләнең бөтен барлык өчен алдан әзерләгән язмышы. Коръәндә лә, сөннәттә лә тәкъдиргә ышану кирәклеге турында күп әйтелгән. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә шулай ди: "Без ысынлап та һәр нәмәне тәкъдир менән барлыкка килтердек." Шулай ул әйтә, Аллаһ Тәгаләнең буйругы тәкъдир булды, ягъни алдан билдәләнде. Шулай Коръәндә әйтелә, ниндәй генә бәла каза килһә лә, ул тик Аллаһ Тәгаләнең рөхсәте менән генә килә. Аллаһ Тәгаләгә иман килтергән кешенең күңелен Аллаһ Тәгалә туры юлга ибәрә. Ул бар нәмәне лә белә. Бер көн Умар ибн Хаттабтың улы Абдуллага бер төркем кешеләр турында һөйләнделәр. Ул кешеләр белем арттырырга теләп Коръән укыйлар икән, ләкин тәкъдиргә ышанмыйлар. Язмыш юк диләр. Булар турында Абдулла шулай тине: "Уларны осратһаң, уларга шулай тип әйт." Умар улы Абдулла ант итә: "Әгәр улар Ухуд тауы кадәр алтын сарыф итһәләр, Аллаһ Тәгалә улардан тәкъдиргә ышанмайынса кадәр бер эшендә кабул итмәячәк." Тәкъдиргә ышану, язмышка бернисә төшенсәнән барлыкка килә. Беренчедән, без Аллаһ Тәгаләнең белеме бар нәмәне лә биләй дип ышанырга тиешбез. Ошо дөньяда Аллаһ Тәгалә белмәгән бер нәмә лә юк. Аллаһ Тәгалә бөтен нәмә турында, бөтен нескәлекләренә тиклем белә. Һәм Аллаһ Тәгалә ошо белгән нәмәһен билдәле урында язып куйган. Бу урын Аллаһул Махфуз дип атала, ягъни хаклаулы такта. Бына һезнең ошо дәресне тыңлавыгыз һәм минең һөйләвем был да Лаухул Махфузда язылган булган димәк. Һез кисәге нимә ашаган булганыгыз, был да язылган. Һәм иртәгә һезнең менән нимә буласак, булар барыгы Аллаһ Тәгаләгә күптән билдәле булган һәм Аллаһ Тәгалә буны язып та куйган. Шулай ук без бөтен булган нәмә Аллаһ Тәгаләнең әмре менән була дип ышанырга тиешбез. Бар нәмә Аллаһ Тәгаләнең ихтияры һәм әмре менән була. Арабча мәшият диләр. Мәшия. Аллаһ Тәгаләнең мәшияте булмаһа, һич бер нәмә лә бу дөньяда булмай. Бер япрак та агастан өзелеп төшмәй. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Аллаһ Тәгаләнең күктәрдә һәм ердә булган нәмәләрне белгәнен белмәйһеңме ни? Ысынлап та булар китапта язылган." Ягъни хаклаулы такта, Аллаһул Махфуз. Ысынлап та булар Аллаһ Тәгаләгә бик еңел. Без бер касанда Аллаһ Тәгалә теләмәгән нәмә булды дип әйтергә тиеш түгелбез. Кемдер үлтерделәрме, кемдер үлдеме, нимәләр урландымы, кемдер авырып киттеме, булар барыһы Аллаһ Тәгаләнең кушуы менән була. Аллаһ Тәгаләнең ирке ихтияры менән. Ләкин кешенең дә ихтияры бар. Без тәкъдиргә һылтанып, кирәкле нәмәләрне эшләмәй ултырырга тиеш түгелбез. Ул айткан кешеләр динде дөрес аңламай. Мәсәлән, мин ниндидер насарлык эшләйм икән, миңа бит шул язылган дип тәкъдиргә һылтану ярамай. Без бит белмәйбез. Бәлки киресенчә безгә тагы ла яхшырак булу язылгандыр. Тәкъдир ул Аллаһ Тәгаләнең сире, һәм безгә уны аңларга тырышып, казынырга ярамай.
Безгә тиешле нәмә ул тырышу, ә тәүфикты Аллаһ Тәгалә бирә. Әйе, Аллаһ Тәгаләгә барыһы ла билдәле һәм барыһы ла язылып куелган. Ләкин был кешене нимәгәлер көчләү дигәнде аңлатмай. Гомәр хәлифә тураһында шундый бер хикәя һөйләнә. Ул бурды тотып килде һәм кулын кисергә әмер бирде. Был бур: "Эй хәлифә, мин бит моны Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире, язмыш менән эшләнем. Ягъни минең урлавым ул язмыш", дип акланырга тырышты. Гомәр хәлифә уга шулай тине: "Һин Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире менән урлаганың икән, мин һинең кулыңды Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире менән кисәсәкмен", диде. Уйланыусылар өчен был хикәянән әлбиттә гыйбрәт алып була. Аллаһ Тәгалә безгә нимә кушкан, без шуны эшләргә тиешбез. Намаз укырга, ураза тотырга һәм башка яхшылыкларны эшләргә, башка харамдардан тыелырга. Ә Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире ул уның сире тейҙәр. Бер галим әйткән: "Мин тәкъдир тураһында, язмыш тураһында күп уйланым. Ысынлап та, был теманы аңлау бик ҡыйын. Ләкин без, мин әйткәнсә, ҡаҙырға тейеш түгелбез. Кәрәкле нәмәне эшлә һәм башыңды ватма." Һәм шул галим әйтә: "Һәм мин аңладым, бының турала күберәк һөйләгән кеше язмышты, тәкъдирҙе әҙерәк аңлай. Ә бының турала әҙерәк һөйләгән кеше уны яҡшыраҡ аңлай", тигән. Шулай итеп, без имандың 6 рөкөнөн үттек. Беренсеһе Аллаһ Тәгаләгә ышану, икенсеһе уның фәрештәләренә, өсөнсөһе уның китаптарына, дүртенсеһе пәйғәмбәрләренә, бишенсеһе ҡиәмәт көнө буласағына һәм алтынсынан донъяла булған бөтөн нәмә Аллаһ Тәгаләнең тәҡдире һәм яҙмыш менән булғанын белдек. Ошо имандың 6 рөкөнө. Буларҙың барыһын да беҙ яттан белергә тейешбеҙ һәм буларҙың береһен дә инҡар итергә тейеш түгелбеҙ. 5-нче дәрес тамам.